Пусть победит сильнейший. Ханере боюнча иң әйбәт исеменә лаек булу өчен нефть чыгару буенча звенолар, скважиналарга агымдагы ремонт ясау бригадалары, җир катламы басымын тотып тору звенолары һәм нефтьне әзерләү бригадалары сменалары тырышты. Конкурс комиссиясе үз эшен нефть һәм газ чыгару цехлары ярышачак мәйданчыктан башлады. Гамәли биремнәрне үтәгәндә бер генә вак-төяк тә читтә калмый. Технологияне төгәл үтәүдән тыш, эшче ничек киенгән, эш кораллары тутырылган чемодан брес ябылганмы, барысына да җентекле игътибар бирелә. Ә инде секундлар конкурста хәлиткеч роль уйный. Эш тәҗрибәсе менә инде уже 4нче ел. Авыр гел була, соперниклар көчле безнең. Бөтенебез наравне. Минем өчен чуть слабырак. Яхшы чыгышлар да ясап була иде. Ханәри конкурс идарәнең 33 яшькәчә хезмәткәрләре арасында үткәрелгәнгә тарафдарлар арасында нигездә яшь әниләр һәм бәбиләр иде. С сыном пришли за папу поболеть. Желательно первое место взял. Ну, одну ошибку, конечно, сделала. Но не знаю, посмотрим. Для нас он все равно первый. Нефтьне әзерләү сменалары арасындагы ярышка быел 3 команда тәкъдим ителде. Операторлар Рөстәм Фәйзуллин һәм Илнур Ибрахимов узган елгы һөнәри осталык конкурсында беренче урын яулый алдылар. Татнефть ачык акционерлык җәмгыятендә уздырылган конкурс аларга 3нче призлы урын китерде. Быел да егетләр гамәли биремнәрдә иң яхшы вакыт күрсәтте. Рекордлы 1 минут 21 секунд вакытны башкалар киметә алмады. На данный момент они выступили очень отлично, хорошо выступили. У нас Альметнефть, Лукофнефть, Ямашнефть, это как бы они элитные МГДУ, они работают, в принципе тренируются на том же стенде, на котором участвуют. Планируем, в принципе, занять 2-е, 3-е место. Я болею за того, кто нам принесет первое место в Татнефти. Идарә цехлары команда беренчелеге өчен тырышса, электр һәм газ белән эретеп ябыштыручылар, химик анализ ясау буенча лаборантлар өчен индивидуаль ярышлар оештырылды. Гамәли биремнәрне үтәгәннәр теоретик белемнәрен тикшерергә керә торды. Практику сдали в лучшее время, показали. На теории тоже 100% выступили. Оба этапа очень важны. И надо стараться на 100% выполнять, чтобы завоевать достойный результат, сделать место. Быелгы конкурс инде күп тапкыр катнашкан, үз эшенең остасы булып беткән нефтьчеләр белән беррәттән беренче чирканчык алучыларны да берләштерде. Скважиналарга агымдагы ремонт ясау операторы Фәрхәт Сәдретдиновның Нурлат нефть НГДУсында эшләвенә нибары бер атна. Әмма тәҗрибәле яшь егет үзенең дәрәҗәле конкурста сынап карарга була. Первый раз пришел в НГДУ и сразу попал на конкурс, на профмастерство. Опыт есть, но тренировки даются все равно. Первый раз тренировались, потом уже на соревнования. Тренировки все равно дали свое. Мне понравилось соревноваться с ребятами вместе. Заняли 2-е место. Я считаю, неплохой результат. Нурлат нефтьчеләре өчен һөнәри осталык конкурсы ул үз эшеңне күрсәтү генә түгел, бу чара күптән инде гаилә бәйрәменә әверелде. Конкурс биремнәрен үтәгән яшь белгечләр җиңел сулап куйды. Хәзер менә спорт ярышларында катнашсаң да була. Әйтергә кирәк, Нурлат нефтьчеләре эшли генә түгел, ял итә дә белә. Армрестлинг, шахмат, шашкалар, мылтыктан ату буенча ярышларда да җиңүчеләр билгеләнде. Ә менә аркан тарту елдагыча бәйрәмнең кульминацион ноктасы булды. Начали! Давай, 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 давай! Делали! Давай, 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 стоп! Солнышко сверкает, праздником поздравить мы очень рады. Это действительно наш праздник. Я не первый раз, не первый год участвую. Это настоящий семейный праздник. Приходим семьями, гуляем, отдыхаем, веселимся, участвуем во всех конкурсах. Конкурс тәмам. Иң күп катнашучылар булган нефть чыгару звенолары арасындагы бәйгедә беренче СДНГ җиңеп чыкты. Скважиналарга агымдагы ремонт ясау буенча бригадалар арасында мастер Андрей Стабровский вакытлы беренче урын алды. Күтәмә УПВСны нефтьне әзерләү сменалары арасында иң яхшы дип табылды. Башка җиңүчеләр дә мактау кәгазьләре һәм акчалата премияләр белән бүләкләнде. Спорт ярышларында үзләрен лаеклы күрсәтә алганнар да атап үтелде. Ә идарәнең күчмә кубогына 1 ел дәвамында беренче ЦДНГда калырга туры киләчәк. Бурными аплодисментами встречаем победителей.
нәтижеләрне карадым. Бүгенге быелгы нәтиҗеләрне, алар былтыргы нәтиҗәгә караганда яхшырак. Ну, мин уйлыйм, что безнең алдагы ниләрдә ярышларда безнең Нурлат командасы яхшы гына чыгыш ясар дип уйлыйм. Күңелле гаилә бәйрәменә әверелгән һөнәри осталык бәйгесенең тәмамлануын белгертеп, Нурлат нефт НГДУсы әләме төшерелде. Конкурс быел да иң-иңнәрне ачыкларга ярдәм итте. Призлы урын алмаганнарга да бу чара хезмәт күнекмәләрен камилләштерергә, тагы да тырышып һәм күңел биреп эшләргә кирәк дигән этәргеч бирә.